Саумысыз милләттәшләр, біз Киров өлкәсе Сосмак авылында һәм әлеге капкаларга, өйләргә, тәрәзәләргә игътибар итсәк, алар төрле төсләрдә, нинди генә төсләре юк. Һәм безнең милләтебез дә, татар милләте дә ул шундый, ул төрле һәм шуның белән ул матур һәм сокландыргыч. Менә бүген сезгә тагын бер авылны ачарга булдык. Безнең миссиябыз шул бит инде. Сезне кайнар сәламлыйбыз һәм тапшыруыбызны башлыйбыз. Сосмак авылы гаҗәеп матур җирдә урнашкан. Таулары да бар, урманнары, елгалары дисеңме. Килеп күрергә кирәк дигән гыйбарә бу очракта бик туры килә. Бу якларның иң зур байлыгы урман бит инде ул. Шуннан да аларга сыкланып туеп булмый. Әле алардан шул хәтле саф һава тәмле исләр чыга. Инде безгә бик күп кеше әйтә, менә сез әле монда җәй көне килсәгез, җылы вакытта килсәгез, тагы да таң калып, хозурланып торырсыз диләр әле. Белмим, миңа менә бу манзаралар да мине шаккатырлык җәмәгать. Урман дигәнебез утыртылган урман булып чыкты әле. Тапшыруларыбызда күренгән кешеләрнең күпчелеге әлеге агачларны утыртуда катнашкан икән. Әйе, кайчандыр тоташ очсыз-кырыйсыз урман булган бу җирләр кеше эшчәнлеге белән кырларга әверелә һәм шул ук кешеләрнең балалары урманны кире кайтара. Берничә ел эчендә 70 гектар урман утыртыла. Шул матурлыкларга көндә сыкланып үз остаханәсендә Васил абый агач эшендә. Менә кем вакытта инде углублять кем вакытта берәү башында бертирә кирәк. Миңа гел нәрсә булса да өйрәнергә кирәк бит. Васил абый өйрәтә башлагач та кыш тоткандай булдым. Югыйсә кыш түгел икән, этергә генә. Берәр эш кулыңнан килү бәхетеннән дә татлырак нәрсә бар икән. Укытучың әйбәт булса, өйрәнү үзе бер бәйрәм. Хәзер монда эшләп карыйм. Үзем осторожно. Булгандыр? Күп батырмага сөтен чыкканча. Бәләкәй генә итсәгез, менә һәр икенче яктан аласыз. Һәр бу яктан, әйме? Әйе. Әгәр дә мине берничә елдан авылда нәрсәдер эшләп ятканын күрсәгез, гаҗәпләнмәгез. Мин инде авыл тормышына 100% әзер. Benim әти труд укытучысы. Ул миңа эшне куеп чыгарды. Ни өчен? Чөнки без аннан кача торган идек. Син минем әйтәм труд дәресен нәрсәгә өйрәтергә мөр. Ул теге принципиаль кеше укытучы булгачынан. Бүтән син укымагачынан бүтәннәрне ничек укытып? Юк, ул бит хезмәт дәресеннән дә эшлә алу бигрәк гырлык бит инде. Менә үзем контор буенча пилотник булып эшләдем Себердә. Строительный техникумны бетердем. Трудтан эшлим минем. Ну, күгелгә кирип калган инде малай. Принципиальный кеше мәрхәмәте. Васил абый Себергә китә һәм 15 елдан соң туган нигезенә кайта. Агач эше хобби. Аның сүзе белән әйткәндә, шир инде ул. Мондый ширнең үзеңә дә, кешегә дә файдасы бар. Тик ятсаң авырта башлыйсың. Иртән торган вакытта кайсың булса авыртайм, торып җыри башлыйсың бит ул. Монда чыгасың. Монда чыгасың, уже ашыйсы да килә, җоклыйсы да килә, арасында занятие, ул бит инде телевизор карап тоял итә дигән сүз. Ну бит акча өчен түгелдер инде. Юк, күбрәк. Менә авыл җирендә беләсең бит инде кем теге яртлырак тора дигәндәй, икесе дә пенсия, бәләкәй пенсиялар. Ран шуның хәтле булып теге. Материал бәясе дә инде плюс әдәрәк теге чыганнар аңа шунда. Ошын нагли иткән юк инде. Васил абый белән тәрәз йөзлекләре турында да сөйләшеп алдык. Оста әлеге йөзлекләр фақат агачтан булырга тиеш ди. Һәм бу консерватив фикерен эше белән дә раслап күрсәтә. Сосмак авылына Кукмара районыннан бер ничә гаилә килеп утыра һәм инде дөресрәге алар авылларыннан аерылып чыгып, мулласы белән бергә килеп утыралар һәм инде монда мулла була.
килеп кенә утырдылар. Мулла бар, бер кайдан чакыртып аласы да юк. Гадәттә шулай бит инде. Авылга киләләр, нигез салалар, аннары мулла чакырта башлыйлар, мәчет салалар. Инде монда мулла килеп утыра. Аннан әлеге авыл зур булмаса да, менә хәзерге вакытта ялгышмасам 70 эшләп өй бар, хуҗалык бар әлеге авылда. Ләкин бу авыл, Сысмак авылы якынча ким дигәндә 4 авылга әле нигез салган. Ягъни моннан киткәннәр күченеп, һәм тагын Удмуртиядә яңа Сысмак бар. Алар күченеп киткәннәр, аннары шул ук Пермь өлкәсендә, аннары монда Киров өлкәсендә берничә шундый Сысмактан чыккан кешеләр нигез салган авыллар бар. Белмим. Яхшы тормыштан үз авылыңнан чыгып, каядыр урманнарга, елга буйларына барып утырмыйсыңдыр инде ул. Кукмара авылыннан да бит яхшы тормыштан чыгып китмәгәннәр монда. Әйе, авыр тормышлар күптән артта калды. Авылларда хәзер рәхәт яшиләр. Балалар үстерәләр, шунда эш табалар яисә якын тирәгә йөреп эшлиләр. Менә Корбановлар гаиләсе дә Сысмак авылында көн күрә. Эшкә дә, хуҗалыкны да алып барырга өлгерәләр. Балалар да янәшәдә саф һава сулап, әби насихәтләрен тыңлап үсә. Юк, авылда яшәгәнгә бер вакытта да үкенмим. Менә кайбер вакытларда шәһәргә барып кайтам, анда хәзер андагы таңгысызлыкны күреп, яри Аллага шөкер авылда яшибез икән дип сөенеп кайтам. Авылда авылга еләнгәнгәдер дә инде безгә шәһәр хәзер ничектер. Бездә авылда рәхәт эшлибез. Өйдә маллар тотабыз Аллага шөкер. Сыерлар бар, сыер бар инде. Үгезләр бар. Яз көне чебиләр алабыз. Шулай эшләп ятабыз инде әкрен. Тормыштан канагать Аллага шөкер. Әле өйдә әни исән. Аллага шөкер, балалар укыйлар, тормыш иптәшем эштә. Шулай итеп ятабыз. Һәр кешенең туган авылы үзенә якындыр инде ул. Шуңа күрә дәген бик якын инде авылыбыз. Табигаты белән дәген. Табигаты бигрәк тә инде менә. Җәй көне бигрәк матур инде. Тау итәкләре ямь-яшел, җиләкләр, сулар, чишмәләр, бакчартында инеш ага, инештең тагында урман. Җиләк җыясы булса рәис түгел, шунда инеш артына чөсе. Рәхәт хәзер. Мәзәгә вакытта бар нәрсә кул астында дигәнгә була. Өйдә бөтен условия бар, хәзер газ, яна, җылы су, суык су бар, Аллага шөкер. Бөтен нәрсә бар, бөтен условия, шәһәрдә квартирада шикелле яшибез инде, бөтен нәрсәләрдә бик яхшы тормыш. Бу җирләрдә, әлеге өлкәләрдә татарлар торганнар, ләкин инде алар кичкенә авыллар булып кына торганнар. Бер җирдә торганнар, аннары икенче урынга күченгәннәр, урман кисеп йөргәннәр. Менә шундый мәгълүматлар гына. Инде авылның төптән нигездән өйрәнелмәгән. Шуңа күрә бәлки ишетерләр безне. Әйсәнсез, Сысмак авылы турында мәгълүмат җитми. Өйрәнегез әле зинһар өчен. Ярар. Менә шундый теләк бар. Бу юк, минеке генә түгел, бөтен авылның шундый теләге. Рәхмәт. Бәлки ишетерләр. Сысмак авылы урта һәм түбән шин авыллары белән бер тирәдә урнашкан. Кайчак аны югары шин дип тә йөртәләр. Чыннан да, бу якларга Казан һәм Казан арты татарлары күченеп килгән дигәнгә инанасың. Күрше республика булса да, алар Казан татарларына бик охшаш. Сөйләмнәре дә, йөз чалымнары да, хылыклары да. Менә инде безнең тапшыруны карыйлар да тамашачылар һәм әйтеп куялар. Сез анда гел җырлап та, биеп тә, күңел ачып кына йөрисез дип әйтәләр. Беренчедән безнең күңел гел ачык. Икенчедән, моңсуланып утырының бернинди дә, беркемгә дә файдасы булганы юк әле. Аннары җыр, моң, күңел ачу, елмаюлар артында күпме зар бар икәнен кем күрә ала? Кемнең шундый сәләте бар? Аннары халкыбызга хас бик шундый бер сыйфат бар. Ул да булса гади генә сүзләрдә дә тирән мәгънә күрү. Гади генә
жырларга да тирән мәгънә салу. Ягъни мәгънәне без бирәбез, ә инде күрүен үзегез күрегез. Татар халкында иң мәшһүр һәм яратылып башкарыла торган күпчелек җырлар яшьлекне, туган җирне сагыну турында. Хәтта елмайып, башкарылып һәм тиз ритмлы җырларның сүзләре дә бәгырьне айкап чыгарырлык бит. Халкыбызның язмышы кайчан җиңел булды икән? Безнең җырларыбыз да шул үткәннәргә дан һәм безнең буынга сузылган хәтер җебе бит. Бу җеп безнең буында өзелсә, юк, бу хакта уйлыйсы да килми. Ансамбльдә дә һәркемнең үз эше, мәшәкате, хуҗалыгы, тик сәхнәгә милли киемнәр киеп чыгу мөмкинлеге аларга үзләрен артист итеп тоюны гына түгел, ә зур миссияны үтәү хисен бирә. Бу җирләргә килеп утырган ата-бабалар каршында булган бурычны кайтаралар сыман. Идел турында җырлар Нократ буйларында да җырлана. Сысмак авылы да бөек халкыбызның бер ядкәре, бер өлеше булып торганын раслый булганнар. Татар авылларына кергәндә ничектер йөрәк тә тизрәк тибә башлый, кан да тизрәк әйләнә, кәефләр дә күтәрелә. Ә чыгып киткәндә бераз моңсу инде ул, нәрсә дисәң дә, саубуллашканда да киләсе очрашуларга кадәр дип без юкка гына саубуллашмыйбыз һәм киләсе очрашуларны чын-чынлап көтүп калабыз. Бер очрашу, бер гомер ул. Сезнең белән менә шундый матур гомер мизгелен бергә яшәдек һәм шуның өчен зур рәхмәтләр сезгә. Ә без сезгә матур иттереп киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сау булыгыз, дуслар.